Мин чит илдә матур гөлләр, хуш исле чәчәкләр исним. Ләкин күпме генә иснәсәм дә, барыбер һава җитми, сулыш кысыла. Үз илемнең энҗе чәчәкләре түгел, аның әрәмә дә бүген миңа шифа булыр иде. Сагындым, бик сагындым сине, туган ил! Мин шаулап аккан елгалардан, тирән коелардан алып сап-салкын су эчәм. Әмма күпме генә эчсәм дә, сусавымны баса алмам. Үз илемнең борынгы Иделен, Тын Донын, якты Арагвасын, шигъри Дим буйларын сагынам. Мин Карпат тауларына мендем, Финляндия күлләре янында ял иттем. Ләкин Эльбрус, Казбек шикелле гүзәл тауларны, үз илемдәге Аккош күледәй сихри күлләрне очратмадым. Синдәге кебек матурлык, матурлык бер җирдә дә юк, туган ил. Чит илдә йөреп мин ачык аңладым, кеше өчен үз иленнән дә изгерәк, үз иленнән дә кадерлерәк, үз иленнән дә гүзәлрәк ил дөньяда юк ул. Сагынган саен сагынасы килә. Сагынуның шундый көчле булганга, кайтуым да очрашлы. Сагындым, бик сагындым сине, изге ил!